Номинациягә куйган вакытта кандидатура бар икән, аны инде башта, ну, мин үземне башта ук әйтеп куям, мин ул кешене белмим, әмма ләкин менә шушындый ниләр буенча, категорияләр буенча уйлап эш итәргә кирәктер дип уйлыйм бит инде. Гомумән алган вакытта нәрсә язсаң да, ни уйласаң да, юмормы жанрында эшлисең, биюме ул, әйе бит, әйтик, театрмы ул, Пьеса язасың дигән барысын да уйлаган вакытта иң беренче милләт мәнфәгате турында уйларга кирәк. Әйе, әти-әниең, әйе, туган теле булган вакытта, син язган әйберләрең, аларның горурлыгы була аласыңмы? Әйе бит, синең белән горурланырга тиеш тирә-юньдәге дусларың, халкың. Менә шундый нидә зур иттереп уйлаган вакытта гына андый Билгеләмәләр һәм инде призлар, бүләкләр бирергә кирәк. Дип уйлыйм, шулай гына. Бәлки журналистларны әнә Чаян без бит инде редакция. Бу турыда әйтергә дә кирәктер инде. Әзрәк менә шундый-шундый була, сез менә шуның белән танышыгыз әле, бу достойныймы, юкмы дип журналистларга.